катлы бина ачкычы төзүчеләрдән табиблар кулына күчә. 7-нче шәһәр хастаханәсе базасында салынган бу үзәктә ковид, инсульт, инфаркт кичерүчеләргә тернәкләнергә һәм аякка басырга ярдәм итәчәкләр. Президент Рөстәм Миңнеханов монда август аенда гына төзекләндерелгән күл буен күреп киткән иде. Бүген яңа тантанада катнаша. Без монда күптән түгел генә булган идек. Барадык менә ничек мотор бу урыннар ясалган һәм бу клиника безнең иң яхшы клиникалардан берсе. Ул чынлап та шулай. Һәм күптән түгел генә шушындый фикер яңадан бер бина төзеп бу клиниканы көчәйтергә. Кешенең исәнлегенең бәясе юк. Бүгенге көндә менә бу ковидлар белән бик күп зур хезмәт куясыз. Менә сезгә һәммәгезгә дә хезмәтегез өчен зур рәхмәт. Һәм кичкенә генә бүләк белән шунда эшләргә уңай булсын сезгә. Рәхмәт сезгә. Әлеге үзәк иң заманча технологияләр белән җиһазландырылган. Монда хәрәкәт итә алмаган кешеләрне йөрергә өйрәтә торган менә шундый җайланмалар бар. Пациент закреплен с дефицитом движения рук и ног, и совершенно четко у него очки виртуальной реальности. Үзәкнең тагын бер үзенчәлеге акыллы палаталар. Хәрәкәтләнә алмаучы авырулар күз карашы белән генә утны кабыза яисә тәрәзәне ачып яба ала. Сложный процесс. Сколько времени надо, чтобы научиться управлять? Я думаю, в принципе, за один день можно обучиться. Авыручылар өчен җайлаштырылган спорт заллары, табиблар өчен уку бүлмәләре. Монда Казан медицина университеты, КФУ, Казан медицина коллегияте студентлары белем алачак. 27 кафедра урнашкан. Киләсе 2 ел эчендә үзәкне кадрлар белән тәэмин итү бурычы тора. Мы будем оказывать помощь. Без баш миенә кан саву, йөрәк янәге кичерүчеләрне, терәк хәрәкәт аппаратына зыян килгән авыруларны һәм ковид кичерүчеләрне кабул итәбез. 12 000 квадрат метрлы бинада табиблар өчен дә, пациентлар өчен дә мөмкинлекләр бар. Монда медицина җиһазлары турында моңарчы хыяллана гына ала идек. Әлеге үзәктә 7-нче хастаханә пациентларына ярдәм күрсәтәчәкләр. Реанимациядән чыгарылган авырулар монда тернәкләнү курслары уза. Ел саен 10 000 кешене кабул итәргә җыйналар. Бер юлы 300 кеше дәвалана ала. Фәйрүзә Мәҗитова, Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.